السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام، وفضل الجمعات على سائر الأيام، كما جاء في الأحبار أن الجمعات حج المساكن والسير الأيام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة موصلة إلى دار السلام، وأشهد أن محمد عبده ورسوله سيد الأنام، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه بررة الكرام، خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alemlerin Rabbisi, terbiyesi var Allah subhanahu wa ta'ala etken barcha sanalarimiz, barcha maqtovlarimiz, barcha shukronlarimiz bo'lsa edi. Hamda shu alamga da rahmat etib jibarilmish Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga da bizlarning yuraklarimiz turimizdan chiqqan salovat sharifalar bo'lsa edi. Hamda shuning so'ngida, aziz qardoshlarim, sizlarga Alloh taoloning salami, rahmati va barakatlari bo'lsa edi deng. Hamda Alloh subhanahu va taolo ushbu juma kunlarimizni da barchalarimizga da muboraklardan qilsa edi. Endi alhamdulillah, aziz qardoshlarim, bizning endi ikkinchi jumamiz. Alloh nasib etsa, shu juma kunida endi birisini aytganda, kech Ramazon oyi kira, shulay deb aning bo'yicha aytib o'tarmiz. Shunga ko'ra endi bizning bu endi Ramazon oyi oldindan so'nggi otnamiz. Alhamdulillah, bizning bir hazratimiz aytmishlar, Allohga shukr, tag'in bir otnalik umrimiz bor ekan. Xola endi abtirabrak, nechuk endi hazrat bir otna g'ana qoldi bunday. Men shundan chiqib aytam, chunki qiyomat juma kuni bo'lajak. Shunga ko'ra garantированный tag'in bir otnamiz bor. Alhamdulillah. Shunga endi jamoat biz yanadan da sizning bilan endi Ramazon oyini qaytaramiz inshaalloh, chunki bu oy bizning uchun kutib olgan oy, biz uni yil bo'yi kutdik shulay deb. Alhamdulillah, endi har birimiz shunda yaqin, har birimiz bu oyga hazırlandık. Alhamdulillah, endi shu Ramazonni topshiramiz inshaalloh. Uraza endi arabcha u savm degan so'z. Biz uni Qur'oni Karimda eshitamiz, shulay deb savm deb aytadilar. Atalar savmning ma'nosi bir narsadan, bir narsadandir yirog'ayu. Yiroq bu, chetlashuv. Yoki biror narsaga qarshi turib, tiyilib turuv ma'nosi. Mana shunday zo'r keng ma'noni beradi. Endi, shunga ko'ra da, uning dalilini aytsak, Мәрьям сүрәсендә Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Инни надарtu лиррахмани саума. Нәрсә диде Аллаһ Субхана Тәгалә бу аяти кәримәдә? Әй, моны инде Мәрьям анабыз әйтә, мин Аллаһ ризалыгы өчен һич кем белән сөйләшмәскә нәзер әйттем. Нәзер әйттем. Шуның өчен бу көндә һич кем белән сөйләшмим. Инде Мәрьям сүрәсен укыган булсагыз, анда беләсез, чөнки Мәрьям анабыз инде бала табырга чыгып киткәннән соң, чыгып китте, күренмәде һәм инде бала туганнан соң гына баласын күтәреп кайтты. Һәм инде менә шушы вакытта әйтте, мин һич кемгә бер нәрсә дә әйтмәйм. Аллаһтан шундый әмер килде. Һич кемгә дә бер сүз дә әйтмәячәк. Нәрсә генә әйтсә дә, аңа каршы булачак. Шулай бит. Чөнки беләсез аның кыйссасын, шулай бит. Мәрьям апабыз инде Гайсә пәйгамбәрне инде Аллаһының рәхмәте белән тудырды. Әтисе юк иде. Шуңа күрә монда сүз кирәк түгел. Шуңа күрә ул бер сүз дә әйтмәде. Тыелып торды. Менә саум дип әйтелә, шулай бит? Ә монда тыелу турында әйтелә. Ә инде уразаның шәригатьтәге мәгънәсе ул таң беленгәннән алып кояш батканга кадәр ризыктан һәм судан һәм җенеси якынлыктан тыелып тору. Таң атканнан алып кояш батканга кадәр. Моны беләбез. Монысы инде уразаның шәргый әйтелешендә, шәригатьтә әйтелешендә. Ә ураза фарыз булганчы нишлиләр иде? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи һәм аның сахабәләре. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи һиҗрәтнең башында, һиҗр елының башында, бу әйтергә кирәк инде, 2 ел турында сүз әйтелә. Һиҗрәтнең башында дип әйтелә. Үзенең сахабәләренә һәрбер айыннан, һәрбер айның айда 3 көн дәвамында 3 көн дәвамында һәм Ашура көне, Ашура көнендә ураза тотарга әмер иткән иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи аларга әмер итте. Бу инде безнеңчә әйткәндә фарыз сыйфатында була, шулай бит, әмер ителгән. Әмма Аллаһтан килгән түгел, әмма Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әмер итте. Һәрбер айның айда өч көн бу инде башында, уртасында, азагында тотарга мөмкин, яки өч көн тоташ. Һәм Ашура көнендә. Менә бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм тарафыннан әмер ителгән иде. Әмма инде Рамазан уразасы килгәннән соң, Ураза фарыз булганнан соң бу әмерләр бетте. Бетте һәм алар нәрсә булып калды? Алар сөннәт булып калдылар. Шулай бит. Без Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәтенә муафик рәвештә һәрбер айның башында, уртасында, азагында берәр көн яки өч көн тотабыз. Ашура көнендә тотабыз шулай, пәнҗешәмбе һәм Дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрен тота, башка шушындый кичәләрне хөрмәтләп шулай ук уразаларын тота. Болар нәфил уразалары. Боларны тотсаң, саваплы буласың, тотмасаң, гөнаһлы булмыйсың. Әмма инде ул менә шушы әйтелгән көннәрне тотсак, бик зур әҗерләргә, иншаллаһ, тап булачакбыз. Рамазан уразасы, уразасы һиҗрәтнең икенче елында фарыз ителде. Икенче елда. Һиҗрәтне беләсез шулай бит. Бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең Мәккәдән Мәккәгә Мәдинәгә күчкәннән соң һиҗр ел башланды. Әй, ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзе дөньядан киткәннән соң шулай аны сахабәләр саный башладылар. Әй, бик күп фикерләр булды, әмма берсе дә кабул ителмәде. Менә шушы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең Мәккәдән Мәдинәгә күчкәннән соң, инде исламның көчәеп китүе, исламның ныгуы бик мөһим иде. Ислам җәелде, шуңа күрә инде алар кабул иттеләр шушы һиҗрәттә. Менә шушы һиҗрәтнең икенче елында ураза фарыз булды. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм үз гомерендә 8 Рамазан уразасын тотты. Әйе, шуның бишесе 29 көннән килә дип әйтелә, өчесе 30 көн. Шуңа күрә бүген дә Коръән Кәримдә дә әйткән, әйтелгән, әйәмән мәгъдүдә, әйе, о Рамазан уразасы санаулы көннәр килә. Ә санаулы көннәр ничә? 29 яки 30 көннән. 31 көндә юк, 28 көндә. Менә безнең соңгы вакытта Рамазан урасы ызасы 29 көннән килде. Менә берничә ел подряд шулай. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә 8 ел эчендә 5 тапкыр 29 көннән булды дип әйтелә, 3 тапкыр 30 көннән. Ул инде төрлечә килергә мөмкин, аны инде безләргә иншаллаһ хәбәр итеп торалар, Аллаһ насыйп итсә. Ул аның көннәре инде бүгенге көндә инде хәтта билгеле. Хәтта билгеле, чөнки бүгенгесе технология аны инде билгеләргә мөмкинлек бирә. Мөмкинлек бирә. Әйдәгез, җәмәгать, әзрәк тагын исебезгә төшереп үтик. Ничек итеп Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сәхабәләре Рамазанга әзерләнделәр һәм уразаларны тоттылар. Кыска-кыска гына булса да исебезгә төшереп үтик, чөнки ул безнең өчен кирәк, безнең өчен бер үрнәк, иншаллаһ. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сәхабәләре инде Рамазан ае үтеп киткәннән соң, Рамазан ае үтеп китә, шушы Рамазан ае үтеп киткәннән соң 6 ай буена аның әсәрендә яши торган булганнар. Менә шушы Рамазан аеннан чыкканнан соң хушланып, анда алган дәресләрне, анда анда булган бөтен ихласлыкны, тәкъвалыкны шушы тагын 5 айга, 6 айга җиткерә торган булганнар. Шуның әсәре белән яшәгәннәр. Рамазан әсәре белән, яки Рамазаннан чыкмаганнар. Аннан соң инде калган 6 айны яки 5 айны Рамазанга әзерлек белән үткәрә торган. 6 аен Рамазан әсәрендә яшәсәләр, 6 аен Рамазанга әзерләнгәннәр. Әзме күпме? Яки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сахабәләре даим Рамазан ае астында яшәгәннәр. Аның әсәре астында яшәгәннәр. Башта аннан аның әсәрендә булып, аның белән кушыла, әкрен генә кушылышканнар, аннан соң инде икенче Рамазанны көтә башлаганнар. Һәм аның өчен әзерләнә торган булган. Әзерләнә торган булганнар. Үзләрен физик яктан да, рухи яктан да әзерли торган булганнар. Әй, ризык ягыннан да, эшләр ягыннан да. Әй, бөтенесен дә әзерләп куя торган, бөтенесен дә барысын да барлап куя торган булалар Рамазан ае килеп җиткәннән соң, авыр эшләрне калдырып, мәшәкатьләрне калдырып, инде Рамазанга тулысы белән гыйбадәткә керә торган. Тулысы белән гыйбадәткә керә торган. Бу әлбәттә инде, җәмәгать, безнең өчен бик мөһим, бик мөһим. Безгә дә менә Рамазан ае килә, килә, дип инде без әйтәбез, шулай бит, шуңа күрә Рамазан ае елына бер генә була, бер ай була. Шуңа күрә бу айга без сезнең белән әзерләнергә тиешбез. Үзебезне әзерләргә тиеш, якыннарыбызны әзерләргә, балаларыбызны әзерләргә тиешбез, ризыгын да әзерләргә тиешбез. Әйе, эшләребезне дә җыештырып куярга кирәктер. Үзеңнең ихатаңда булган эшләреңне дә, яки кая булса да эшләсәң, анда да. Ә инде икенче тагын бер юлы бар. Безнең һәрберебез дә каядыр эшләсәк, безнең бар ял вакытларыбыз, отпуск дип атала шулай бит. Менә күп мөселман илләрендә, күп мөселман илләрендә кешеләр үзләренең ялларын кайчан алалар? Рамазан аенда алалар. Менә безгә дә менә бу әйбергә игътибар итәргә кирәк, без аны елда әйтәбез. Чөнки кайбер кешеләрнең эшләре авыр, ә авыр булгач, ураза тоту тагын да авыр, шулаймы? Хәзер инде көннәр, әлхәмдүлилләһ, кыскарып килә, бераз җиңеләйде. Без инде җәйне сезнең белән үттек, беләбез нәрсә икәнен, шулай бит? Бөтен авырлыгын да, җиңеллеген дә күрдек, үз үткәнен дә күрдек, көннәр дә озын иде, эшләр дә бар иде. Әмма инде җиңелрәк үтсен өчен, авырлык сизмәсен өчен, Чөнки Аллаһ Тәгалә авырлык теләми беребезгә дә. Әйе, менә бу эшләребезне, мәшәкатьләребезне бераз калдырсак, хәерле булыр. Һәм инде әллә кайларга барып ял итеп бергәнче, инде шушы айда үзебезнең ялларыбызны айлап алып, шуны үткәрә алсак, тагын да хәерле булыр иде. Тагын да хәерлесе бар. Тагын да хәерлесе бар. Ул да булса, Рамазан аенда күп кенә кардәшләребез гомрә хаҗын кылалар. Яки 15 көн, яки 20 көн, яки алдан 15 көн, аннары 15 көн, яки ай буена китәләр. Менә инде бу чыннан да мәгънәви ял, әй, рухи яктан да ял итә, ныгып ихласланып, тәкъваланып кайта һәм шул ук вакытта ял да итә. Тәне дә ял итә, үзе дә ял итә һәм ихласын да, иманын да тагын да куәтли, иншалла. Менә монысы тагын да хәерлесе. Инде без сезнең белән беләбез, газиз кардәшләрем, Рамазан ае Коръән ае, чөнки бу айда Коръән иңдерелде. Шуның белән аның дәрәҗәсе күтәрелде башка айлар алдыннан. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сахабәләре дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзе исән вакытта да кайбер сахабәләргә инде әйтә торган иде, аларның мөмкинлекләренә карап, аларның сәләтләренә карап дип әйтергә кирәк. Өч көнгә бер мәртәбә, кайберләре җиде көнгә бер бер мәртәбә, кайберләренә ун көнгә бер мәртәбә Коръәнне укып чыгарга. Аларга тәкъдим итә дигән. Әйе, белгәндер инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм кем нинди сәләттә икәнен. Ә булган пәйгамбәрләр, ә булган сахабәләр алар бер көндә бер Коръәнне дә укып чыга торган булган. Бер тапкыр укып чыга торган булган. Ә инде җир йөзенең иң зур галимнәренең берселәре булган Абу Ханифә рахимаһуллаһ һәм инде имам Шафигый Коръәнне Рамазан аенда 60 тапкыр укып чыга торган. 60 та көндә бер көнгә ике тапкыр. Бу инде җәмәгать без беләбез, имам Абу Ханифаны ул сәүдәгәр булган шулай бит, бик көчле сәүдәгәр булган. Әмма Рамазан аенда ул бөтен сәүдәсен дә калдырып торган, яки Рамазан аен бөтенләй гыйбадәткә бирә торган. Гел гыйбадәттә үткәрә торган. Менә карагыз, көненә ике тапкыр Коръән укып чыга. Анда бит әле намазлары бар, анда бит әле уразасы бар, анда бит әле ризыклар кирәк, тегесе кирәк, бусы кирәк. Менә җәмәгать, менә бу инде безләр өчен бер үрнәктер, үрнәктер иншаллаһ. Шуңа күрә без инде әгәр дә Рамазан аена бер тапкыр укып чыга алсак Коръәнне, үзебезне кош тоткан шикелле хис итәбез. Шулай бит? Бер тапкыр. Ну, бер тапкыр укып чыгарга кирәк. Ике тапкыр укысаң тагын да хәерле. Күпме күбрәк укысаң, шулкадәр хәерле, чөнки бу Коръән ае. Моның өчен Аллаһ Субхана Тәгалә бу айда хисапсыз бирәчәк әҗерләрне. Ә инде тагын да мөһимрәк, чөнки Ибн Габбас әйтә, иң мәшһүр сахабәләрнең берсе, минем өчен диде, ашыгып бөтен Коръәнне укып чыкканчы, ашыкмыйча гына һәр җөмләсенең мәгънәсенә төшенеп, бер сүрәне кат-кат уку хәерлерәк дип әйтә. Бу бер сахабәнең сүзе. Бу да безнең өчен бер ни. Әйе, чөнки инде безнең һәрберебезнең кулларыбызда гарәп телен белмәсәк тә, аңламасак та тәфсирләр бар, урысчасы да бар, татарчасы да бар. Әйе, берничә авторның шундый ниләре бар әйтергә. Шуңа күрә инде әгәр дә укып чыктык икән гарәпчәсен, аның инде әзрәк мәгънәләренә карап төшенү кирәктер, уйлану кирәктер. Болай эшләсәк, тагын да хәерлерәк булачак, иншаллаһ. Инде Коръән укуның фазиләтләре турында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә. Коръәнне укыгыз, чөнки Аллаһының китабыннан укыган һәрбер хәреф өчен 10 савап биреләчәк. Һәрбер хәреф өчен 10 савап җәмәгать. Карагыз. Мин әйтмим, әлиф, ләм, мим бер хәреф дип. Әлиф бер хәреф, ләм бер хәреф, мим бер хәреф диде. Һәр бер хәреф өчен 10 савап. Инде Абу Хурайра радиаллаһу анһуннан риваять ителә, Пәйгамбәр алейһиссәлам саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, әгәр берәү мөселман кардәшен бер кайгысыннан арындырса, кыямәт көндә Аллаһ Тәгалә ун бәндәнең дә бер кайгысыннан арындырыр. Бер кешенең кайгысыннан арындырса, хәсрәтеннән арындырса, аны тынычландырса, Аллаһ Субхана Тәгалә дә кыямәт көндә ул кешенең бер кайгысын, бер хәсрәтен алыр. Җиңеләйтер диде. Әгәр берәү бер фәкыйрьнең хәлен җиңеләйтсә, Аллаһ аның хәлен бу дөньяда да, ахирәттә дә җиңеләйтер. Берәү үзенең кардәшенә ярдәм иткән вакытта Аллаһ аның үзенә дә ярдәмен ирештереп торыр. Гыйлем алуына юлдан баскан кешегә Аллаһ җәннәт юлын җиңеләйтер. Кешеләр Аллаһ йортында җыелып, аның изге китабын укыганда, мөселманнарның җаннарына тынычлык иңәр, бәрәкәтле булырлар һәм фәрештәләр алар астында канатларын җәеп торырлар, диде. Менә Коръән уку турында шундый ук менә шушы хәдис әйтелде. Шулай бит? Шуңа күрә без дә менә Рамазан аенда Инде һәрбер көнне Коръән укыйбыз. Монда килә алган кешеләр киләләр инде, аның вакытын без сезнең белән билгеләп, ул берләр тирәсендә булыр инде. Һәм инде Рамазан ае буена мәчеттә бер Коръәнне инде һәрбер көнне берәр кәрә укып, укып чыгабыз. Менә бу инде аңа да керә дип әйтергә кирәк. Бер көнне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең сахабәләренә мәнбәр янына килегез диде. Һәм инде сахабәләр җыелып беткән соң, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм мәнбәрнең беренче баскычына менә минем шикелле, мин беренче баскычында басып торам, менде һәм амин диде. Күтәрелде шулай әкрен генә. Икенчесенә басты һәм янәдән амин диде. Өченче баскычка күтәрелде дә һәм амин диде. Шуннан соң борылып, инде сәхабәләрне нәсыйхәтләде, вәгазь әйтте. Шуннан соң инде төшкәннән соң Пәйгамбәребезнең сәхабәләре сорады, Я Аллаһның Расуле, сез башка көннәрдә эшләмәгән эшне һәм ишетмәгән сүзләрне сездән ишеттек. Әй, амин дигән сүзләрне ишеттек, ул нәрсә була дип сорады. Һәм инде шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, Мин диде, минем бер беренче баскычка менгәннән соң минем яныма Җәбраил фәрештә килде һәм әйтте, шушы беренче баскычына менгәч, Рамазан аена каршы алып та гөнаһларыннан котылмаган кеше хәсрәттә булыр диде. Рамазан ае килеп тә гөнаһларыннан арынмаган кеше хәсрәттә булыр. Ысының белән белә, Рамазан ае ул гөнаһларны юк итә торган ай, яндыра торган ай, юк итә торган ай. Әмма аның өчен Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, сез диде, уразаны ялгыз ашказанына гына тоттырмагыз, ә барча әгъзаларыгызга тоттырыгыз. Ашказаны гына түгел, ә башка күз дә, колак та, тел дә, кул да, аяк та, бөтен әгъзалары да ураза тоттыра. Шул вакытта гына инде менә бу гөнаһларыбыз да калмаячак, иншалла. Чөнки әгәр дә инде уразалы килеш кемнедер сүксәк, кемнедер гайбәсен, гайбәтен сөйләсәк, кемгәдер яла яксак, кемнедер тагын ничектер рәнҗетсәк, суксак, төртсәк, этсәк, Рамазанның, уразаның әҗере бетәчәк. Коры ураза гына булып калачак. Ач торган шикелле генә булып калачак. Аның өчен Аллаһның безгә теге ни булмас. Аллаһтан авырлык килмәс бәлкем. Әй, чөнки Аллаһ Тәгалә каршында син уразаны тоттың, әмма аның бер әҗере дә булмаячак. Аның өстенә гөнаһларыбыз булачак. Шуңа күрә, әгәр дә инде без уразага керәбез икән, телне дә тыеп, күзне дә, колакны да, кулны да, аякны да, барысына да ураза тоттырыйк. Һәм инде шул вакытта безнең гөнаһларыбыздан арынган булырбыз. Менә шул кешеләр турында әйтә. Шул кешеләр турында әйтелә дә, диде, Рамазан аена җитеп тә гөнаһларны аермаган кеше ул хәсрәттә булыр, ди, хәсрәттә булсын ди. Ә менә шуннан соң икенче баскычка менгәч, диде, минем, миңа, диде, Җәбраил фәрештә әйтте, ди, синең исемеңне ишетеп, сиңа салам әйтмәгән кеше, кешегә хәсрәт булыр, диде. Яки инде без Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм Мөхәммәд дип әйтелде икән, без әйтергә тиеш, саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Ә эчебездәнме, кычкырыпмы, урынына карап, инде аңа салават әйтергә тиешбездер. Һәм инде аннан соң диде, өченче баскычка менгәннән соң ул әйтте, ата-аның картлыгын күреп тә, алар аша җәннәткә кермәгән кеше хәсрәттә булыр диде. Ата-аналары алар аның алдында картаеп, алар аша җәннәткә кермәгән кеше хәсрәттә булыр җәмәгать. Бу инде үзенең әти-әниләренә игътибар бирмәгән, аларны ташлаган, әстәгъфируллаһ, андыйлар да бар. Аларны рәнҗеткән, сүз беләнме, башкасы беләнме, аларны битәрләгән, аларны ачуланган, аларга йомшак карамаган кешеләр турында сүз. Чөнки әти-әниләребез сәбәпче булачак әле безнең әле гамәлләр белән кермисең җәмәгать, әле барысы да бар, өстебездә булган хаклар бар, һәм шушы хакларның иң зурысы ул әле әти-әни хакы. Ә менә шунда шулай дип әйтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Алар аша җәннәткә кермәгән кеше. Анда инде соң булыр дип, шуңа күрә әти-әниләребезнең иң якын кешеләребез. Чөнки без сезнең белән белмәгән вакытта алар безне тәрбияләп үстерделәр, кеше иттеләр. Бөтен көчләрен куйдылар. Ә инде алар картайгач, без аларга үзебезнең көчебезне куярга тиешбез. Аларны карарга, аларны сөендерергә, аларга һәрвакытта йомшак, аятьтә әйтелгәнчә, аларга һәрдаим рәхмәт канатларыбызны җәябез, диде Аллаһ Субхана Тәгалә. Җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, безнең кайбер хөкемнәр бар, аларны да искә төшереп үтик, иншаллаһ. Әле Рамазан ае буенча тагын сөйләшербез. Алдан әйтеп куясы килгән хөкемнәр бар, алар инде һәрвакыт безгә Рамазан ае алдыннан ирештерәләр. Рамазан ае Аллаһ насыйп итсә, инде без аны әйтә башладык. Шулай бит. Ул 1 апрель көнне кояш батканнан соң Рамазан ае керәчәк, иншаллаһ. Һәм беренче тәравих намазы укылачак ул көнне. Шушы ястү намазы вакытында Аллаһ насыйп итсә, без аны инде башкарабыз. Һәм инде тәравих намазын 20 рәкәгатьтән укырга әйтелә. Бер җирдә дә 20 рәкәгать укыячаклар, иншаллаһ. Бу Татарстанның инде Голәмәләр шурасының һәм казыйларының хөкеме. Шулай ук инде зәкәтнең күләме әйтелә. Зәкәтне башка вакытта да бирергә була. Елына бер тапкыр чыгара торган, малдан чыгарыла торган садака, зәкят садакасы, фарыз садака, аны һәрберебез дә беләбез. Ә инде мөселман инде халкы, мөселман илләре, мөселман кешеләре алар күнеккәннәр зәкятне Рамазан аенда. Санап бару өчен дә җайлы шулай бит. Рамазан аена, Рамазан аена санап килә дә, чөнки без шушындый кадәр суммага инде үзебез бер чак хуҗа булырга тиешбездер. Шуны инде менә шу Рамазан аенда ярлы, ятим, мохтаҗ кешеләргә, мохтаҗ урыннарга бирергә тиеш булабыз. Бирмәсәк, малыбыз хәрәмгә әйләнә. Аның күләме бар, аның нисабы бар, шулай бит. Аның нисабы инде алтын белән 620 мең. Менә быел былтыр ул 320 иде бугай. Быел менә бу инде Экономиканың әзрәк теге какшап китүе һәм алтынның кыйбатлануы аркасында 620 мең күләмендә бирелә. Менә шушындый малыбыз бар икән, аның кырыктан берен без инде менә шушы әйткән кешеләргә бирергә тиеш булабыз, урыннарга бирергә тиеш булабыз. 2,5 процент була инде, әгәр дә процент белән саный башласак без. Процент дигән сүздән мөселман буларак куркабыз инде, бөтенебез дә шулай. Әмма инде ул санауда бар. Процентны алырга гына ярамый аны кешедән. Ничек итеп, яки 10 сум биреп, 15 сум алу, менә бу инде процент алу була. Кыскача гына әйткәндә. Ә санауда ул безнең бар. Санау өчен җайлы шулай бит. Малын китереп куйдың. Шуның 2,5 проценты 40-тан бере дип әйтелә инде, ул синеке түгел. Син аны бирергә тиеш. Бирмәсәң, Аллаһының бер әмерен үтәмәгән буласың. Һәм аның хәрәмгә әйләнә. Һәм шулай ук инде фитра садакасы бар. Фитра садакасының күләме 150 сум. Былтыр 100 сум иде, 100 сум киләдер инде моңынчы. Быел 150 сум булды. Шул ук инде менә фитра садакасын түләү өчен тагын көмеш белән дә хисапланган, аны да күләме әйтелгән. Монда инде кеше үзе карый, күп кеше инде барыбер алтын белән эш йөртә. Фитра садакасын түләү өчен көмеш белән 58 меңнән көмеш хисабыннан санаганда. Кайсын бирсәгез дә дөрес була. Үзегез үзегез карыйсыз. Фитран фитран әйттек 150 сум. Инде зәкәт зәкәт чыгара торган кешеләргә 800 сум. Һәм китте баба. Монда да 150 сум дигән сүз инде ул. 150 сум бу минимальный. 200 сум бирсәң, 250 сум бирсәң дә әҗер үзеңә. Ә инде зәкят чыгара торган кешеләр, алар инде 150 сум бирмиләр, алар 800, аларның минимальный 800 дән башлана. Шулай булырга тиеш. Һәм инде бар тагын бер садака чыгара торган дип әйтер инде ул фидия. Бу инде ураза тота алмаган кешеләр фидия бирерләр. Инде бик бартак зәгыйфьләр яшәгән, чирләп, шулай чирләре, бик мөһим чирләре булган кешеләр, алар уразаны тота алмаслар, чөнки ураза тотарлык хәлләре булмый алар, алар яки бер ризык ашап калып торырга кирәк, яки инде дару кабып торырга кирәк. Андый кешеләр инде өсләреннән уразаның фарызлыгын нәрсә белән төшерәләр? Фидия белән. Фидия биргәннән соң, уразаның фарызлыгы аларның өстеннән төшә, әмма ураза, ураза тоткан әҗеренә әҗере булмый. Әҗере булмый. Әмма инде аның өчен Аллаһ Тәгалә каршында гөнаһлы булмыйлар. Фидия бирә торган булабыз. Аның күләме инде 3 сум, 300 сум. Бу инде бер ураза тотырган шундый ярлы кешегә ашатасың яки инде аларга 300 сум күләмендә акча бирәсеңме, анда ризыклата бирәсеңме, анысы инде үзегезнең хәлегез. Кемгә алар өчен ничек хәерле, шулай бирсәң, кулайрак булыр һәм яхшырак булыр, иншалла. Менә шушындый хөкемнәр Аллаһ насыйп итсә, инде шушы Рамазан аена карата булган. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآية والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجبل الكريم السميع الدعاء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لي ولي ولي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا إننا نور اغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا إننا آمنا واغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب هب لي حكما والحقني بالصالحين. أقم الصلاة.